Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хмидуллина. Татнефть компаниясының ярдәме белән төзелгән Әлмәт дәүләт нефть институтының яңа кампусына әкренләп студентлар күчә бара. Бу атнада яшь гаиләгә барлык уңайлыкларда булдырылган бүлмәгә ачкыч тапшырылды. Яңа йортка күчүчеләрне бу вакыйга белән Татнефть компаниясы генераль директоры урынбасары Азат Егафаров котлады. Яшь парга нефтчеләрдән бүләк итеп зур телевизорда тапшырдылар. Студентлар Ринат Тожиев һәм Карина Тимирянова төрле факультетларда белем алалар. Әлмәткә дә төрле шәһәрләрдән һәм хәтта төрле төбәкләрдән килгәннәр. Нефть башкаласында алар бер-берсен табалар. Хәзер алар укуларын дәвам итәргә, киләчәктә Әлмәттә эшкә калырга ниятлиләр. Җәйге сәламәтләндерү кампаниясе вакытында быел лагерьләрдә 183 меңнән артык яшь татарстанлы ял итә алачак. Әлмәт районында 6 меңнән артык бала җәйге ялда ял итәчәк. Әлмәттә Татнефть компаниясының 2 лагере эшләячәк, бер санаторий, 26 мәктәп яны лагере һәм 25 хезмәт һәм ял лагере булачак. Ял программалары инде 1 июньнән эшли башлады. Барлыгы 4 җәйге профильле смена оештырылган. Ел ахырына кадәр Татарстанда 14,5 меңнән артык яшүсмер эшкә урнаштырылачак. 4 айда Татарстанда 880-нән артык яшүсмер эшкә урнаштырылган. Ел ахырына барлыгы 14,5 балик булмаган баланы эш белән тәэмин итү планлаштырыла. Республикада яшьләрне эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү ирекле эш урыннарына эшкә урнаштыру юлы белән башкарыла. Ел сайын халыкны эш белән тәэмин итү хезмәтләре 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге балик булмаганнарны вакытлыча эшкә урнаштыру буенча эш алып баралар. Җәй дәвамында ел сайын 10 меңнән артык яшүсмер эшкә урнаша. Узган ел пандемия белән бәйле рәвештә 7,3 меңнән артык яшүсмерне эшкә урнаштырганнар. Бу 2019 ел күрсәткечләреннән 46%-ка кимрәк. Балалар мәктәп һәм спорт мәйданчыкларын төзекләндерүдә, шулай ук авыл хуҗалыгында ярдәмче эшләрдә катнашалар. Моннан тыш алар шәһәрләрне һәм торак пунктларны төзекләндерүгә һәм яшелләндерүгә җәлеп ителгән. Быел Бөгелмәнең мәшгульлек үзәге 500-гә якын мәктәп укучысын эш белән тәэмин итәчәк. Акча эшләргә теләгән балаларны шәһәр мэры Ленар Закиров та куәтли. Мәктәп яны лагерьләрендә, предприятиеләрдә эшкә алынган кыз һәм малайларга акчаны шәһәр бюджетыннан бүлеп бирәчәкләр. Бу үзенә күрә районда авыр хәлле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга ярдәм дә булып тора. Махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева дәвам итәр. Аурика Терентьева каникуллар башлану белән эшкә керешкән. Үз алдына максат итеп акча эшләү һәм аларга үз киемнәр сатып алуны куйган. Укулар бетү белән үзе мәшгульлек үзәгенә килеп эшкә урнашкан. Эшне беренче көндә үк биргәннәр. Аурика иптәш кызлар белән үзәк мәйдандагы клумбаларны үләннәрдән арындыра. Без сәгать 8-дән 12-гә кадәр эшлибез. 4 сәгать. Мин санап карадым, 4 көн эшләячәкбез. 3700 сум акча түләячәкләр. Әле бүген әйттеләр, тагын өстәмә дә акча бирәчәк диделәр. Еще накинут. Балалар җәйге каникулда ялларын төрлечә үткәрәләр. Кемдер авылга кайтып китә, кемдер лагерьда ял итә. Менә кайберләре аларның эшкә урнаша һәм бу эшне нәкъ биредә мәшгульлек үзәгендә табып була. Бүгенге көндә шәһәрдә 270 бала эшкә урнаштырылган. Төрлесе төрле җирдә. Кемдер оешмаларга юлланган, кемдер турыдан-туры мәшгульлек үзәге белән эш итә. Биредә вакытлыча эшкә 14 яшьтән алып 18 яшькәчә балаларны кабул итәләр. Өстенлек авыр хәлле гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә бирелә. В основном работодатели тоже берут детей именно из числа своих сотрудников. Нигездә оешмалар эшкә үз хезмәткәрләренең балаларын алалар. Традицион рәвештә без ТНГ групп электр шелтәре үзәк хастаханә тегү фабрикасы белән эшлибез. Быел без Бөгелмә машина төзү заводына да чыктык. Анда да балалар В эшләячәк. этом году нам все-таки удалось путем положительных переговоров выйти на БМЗ, и дети тоже там будут трудоустраиваться. ТНГ групп җәмгыяте үз хезмәткәрләренең балаларына вакытлыча эш урыннары булдырган. Биредә җәйге каникул дәвамында 90 бала акча эшләргә киләчәк. 30 инде көрәк тырмалар тотып, Шашин урамындагы клумбаларга чәчәкләр утырта, чүп утый, җәяүлеләр юлын җыештырып тора. Финанслау ике җирлектә бара. Бу нигездә бюджет һәм безнең җәмгыять акчасы. Без минималь
минималь хезмәт хакын түләячәкбез. Җәмгыять һәм оешмаларда эшләүче балаларга минималь хезмәт хакы күләмендә акча түләү каралган. Бу 15 000 сум. 10 июньдә республиканың кан үзәгендә донор көне узды. 14 июнь көнне бөтен дөнья кан донорлары көне билгеләп үтелә һәм кан тапшыру буенча акцияләр үткәрелә. Татарстанда барысы 70 меңгә якын донор теркәлгән. Аларның 12 меңнән артыгы мактаулы донор исеменә ия. Үз гомерендә 80 литрга якын кан биргән кешеләр дә бар. Кан үзәгенең матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, мондый акцияләр үткәргәндә кан бирергә теләүчеләр саны гадәттәгедән күбрәк була. Кан үзәгендә иртәнге сәгать 9-да инде 60-тан артык донорны кабул иткәннәр иде. Алар арасында беренче тапкыр кан бирүчеләр дә, мактаулы донорлар да бар. Кан бирүчеләрнең 70% ир-атлар. Донор көне уңаеннан узган акцияда һәркем катнаша ала. Кан бирер алдыннан тикшерүне узарга кирәк. Шуны да искәртеп үтәбез. Кан бирергә теләүчеләр өчен станция ишекләре атнаның 5 көнендә иртәнге 8-дән көндезге 11-гә кадәр ачык. Ознакай районы җирлегендә шишмә буйларын чистарту төзекләндерү эшләре оешкан төстә бара. Әгерҗе авылында булып узган чара моның ачык дәлиле. Шишмә ачылу тантанасы хакында тулырак мәгълүмат махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Шишмәләр, кай тарафларга гына ургылып акмыйлар алар. Улы йөрәкле, киң күңелле Әгъләм абыйда Әгерҗе авылы чишмәсенә үз куллары белән нигез салган. 1972 елда Әгъләм абый Хөснуллин Карак тавыннан үз җилкәсендә авыр торбалар ташып чишмә юлы сузган. Аның чишмәсе авылның йөзек кашы булып бүген дә челтерәп агып ята. Челтер камашыгына ярастыннан агадыр. Әби көндә тамашага суны шуннан аладыр. Әгерҗе авылында шушы чишмәгә исем бирү тантанасы булып узды. Чарага Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы әгъзалары, авыл халкы, җитәкчеләр җыйналган иде. Избап хәзрәт тантана ачылуга үзенең хәер фатихасын җиткерде. Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Эльвира Галиева Хөснуллиннар гаиләсенең район алдында үрнәк эш башкаруын ассызыклап үтте. Халыкка үрнәк булып яши, гырыф-гадәтләрне кайтарыйк, гөл матурлык таратык кешеләргә. Һәрбер авылда шушындый ак калфаклар, хатын-кызлар, ханымнар булса, без әле алга һәм алга гына барачакбыз. Рәхмәт сезгә, сәламәт булыгыз. Шулай үрнәк булып яшәгез. Шулай ук котлау сүзе белән авыл җирлеге башлыгы Назиф Хәсәнов чыгыш ясады. Хөснуллиннар гаиләсенең карап тәрбияләп торган Бәллүр чишмәсенә Әгъләм чишмәсе исемен бирделәр. Әгъләм абый сугыш һәм хезмәт ветераны. Ул Әгерҗе авылында урманчы булып эшләгән. Табигатьне яратучы, хезмәт сөючән, авылның хөрмәтле кешесе, 4 бала тәрбияләп үстергән. Хәзерге көндә аның эшен балалары дәвам итә. Әгъләм бабайның улы һәм килене Инсаф һәм Әлфинур Хөснуллиннар бүгенге бәйрәмне оештыручылар да, иганәчеләр дә. Алар бу тантаналы чараны әтиләренең якты истәлегенә багышлап, дуга булып барып ирешсен дип оештырдылар. Россия Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы бүлеге хезмәткәрләре үз гаиләләре өчен зур бәйрәм оештырды. Аны халыкара балаларны яклау көненә багышладылар. Чара бүлек җитәкчелеге һәм иҗтимагый совет вәкилләре катнашында узды. Тулырак Бөгелмәдән махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Хайретдиновлар эстафетага үз теләкләре белән һәм барлык гаилә әгъзалары белән чыкты. Әлеге бәйрәм алар өчен истә кала торган чара. Гаилә башлыгы Радик Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә бүлеге хезмәткәре. Гаилә белән уздырган вакытыбыз иң кадерлесе ди ул. Эштә күп вакытны үткәрү сәбәпле өйдә бик сирәк булырга туры килә. Шуңа да балалар белән бергә булырга тырышам. Аларга бик күңелле монда. Балалар паркында узган бәйрәм полиция хезмәткәрләре балалары өчен махсус оештырыла. Аларны Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча бүлеге начальнигы Айнур Камалов сәламләде. Я выражаю огромную благодарность нашим сотрудникам нашего отдела МВД России по Бөгелмәскому району за то, что все так дружно собрались, все так дружно организовались, и мы счастливы вас приветствовать. Мы уверены, что у нас
самые лучшие дети, а детям я хочу сказать, что у вас самые лучшие мамы и самые лучшие папы. Менә ул бәхет бигрәк тә малайлар өчен. Шин полиция машинасына утырып, рульны быргалап карап та була. Бу эшкә хәтта чират тезелде. Полиция машинасы ошады. Ул өлкәннәр йөри торган җитди машина. Үзеңне шин полиция хезмәткәре итеп тоясың. Аюлар белән фотога да төштек. Барысы да ошады. Бәйрәмгә полиция хезмәткәрләре балалары белән бер рәттән авыр хәлле гаиләдә тәрбияләнүче балалар да чакыру алган. Кунакларга татлы мамык, туңдырма һәм аттракционнарга билетлар тапшырылды. Бу инде күптәнге традиция. Өйләр буенча чакырып йөрдек, үзебездә учетта торган кемнәр авыр хәлдә шуларны чакырдык. Бу бәйрәмгә безнең бүгенге көндә 7 кеше килде, 7 бала килде. Алар барысына да бүләкләр алырлар дип өмет итәбез. Шорада полиция хезмәткәре Степа абый конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Аларга дипломнар һәм канцелярия товарлары кибетенә сертификатлар тапшырылды. Конкурсларда катнашучылар шулай ук татлы призлар белән бүләкләнде. Для наших детей у нас Без балалар өчен кызыксындыру бүләкләре әзерләдек. Спорт инвентарьлары, гаиләләр өчен татлы тортлар да бар. На каждой семье у нас торты. Балаларны 4 аяклы полиция хезмәткәре челленджер белән дә таныштырдылар. Хезмәт эте кунакларга командаларны һәм үз эшен яхшы белүен күрсәтте. Малайлар һәм кызлар читтән генә карап калмыйча, полиция этен сыйпап, аның белән фотога төшә алдылар. 20 июнь әтиләр көне билгеләп үтелә. Андрей Первозванный фонды җырчы Диана Гурцкая һәм танылган сәяхәтче рәссам Федор Конюхов ярдәме белән зур гаилә флешмобы ачып җибәрә. Анда барлык теләүчеләр катнаша ала. Гаилә флешмобында катнашу шартлары 14 июньнән 20 июньгә кадәр Instagram, Facebook, Одноклассники яки ВКонтакте социаль челтәрендәге үз битендә әтиеңә багышланган рәсем, фото, видео яки текст урнаштырырга кирәк. Постны День отца 2021 һәм фонд Андрея Первозванного хэштегы белән билгеләргә. Аккаунт ачык булырга тиеш. Үз язмаң астында 2 дустыңны билгеләргә кирәк. Флешмоб кысаларында бүләкләр дә уйнатылачак. Шартлар турында тулырак махсус сайтта урнаштырылган www.fab.ru. Сабантуй татарларының милли бәйрәме. Бу бәйрәмне язгы кыр эшләре беткәч, июнь айында үткәрәләр. Узган ялларда бәйрәм районыбызның авыл җирлекләрендә үтте. Яңа Нәдер авылында бик матур күңел ачу программасы оештырганнар иде. Сабантуй чынлап торып масса күләм күңел ачу һәм спорт чарасы. Бу чарада профессионал спортчылар гына түгел, бәйрәмгә килгән һәр тамаша кылучы катнаша ала. Сабантуйда халык яратып карый торган уеннар, тамашалар күп. Катнашырга үз көчләрен, җитезлекләрен, осталыкларын сынарга теләүчеләргә ярышлар, уеннар җитәрлек. Бу тамашалар кызыклы һәм Сабантуйга килгән һәр кеше катнашырлык. Шулар арасында кул көрәше, гер күтәрү, капчык белән көрәшү, чүлмәк вату, авыш баганага менү, аркан, таяк тартыш, баганага үрмәләү. Сулы чиләкләр белән авызга йомыркалы, кашык кабып, капчык киеп йөгерү, катыктан тәнкә эзләү, агач кисү һәм башкалар. Бүген Сабантуй шәһәрдә уза. Бу хакта тулырак киләсе тапшыруда карарсыз. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп, мин Рамиля Хамидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.